Hürmetli Рәмзия Фәрит кызы, сезне тагы да җылы эштәлекле бер котлау хаты көтә. Тыпый авылында дөньяга килеп, Түбән Яркей авылында игелекле гомер кичерүче кадерле кодагыебыз Рәмзия Фәрит кызы Әхмәтованы ихлас күңелдән 55 яшьлек юбилее белән кайнар тәбриклибез. Кадерле кодагыебыз ел фасылларының иң матур мизгеле тормышка яңа сулыш өргән язларда 11 мартта якты дөньяга килә. Шуңадыр да изге күңелле, саф йөрәкле, ярдәмчел, мәрхәмәтле, эшсөяр һәм бик уңган кеше ул. Аларга кайчан гына барып кермә, безне һәр вакыт якын туганнарыдай күреп, якты йөзләре, тәмле шәйләре һәм дә ризыклары белән каршы алып озатып калалар. Балаларыбыз, улыбыз Илдар, киленебез, кызыбыз Гөлназ белән кавышып, гаилә коруларына да 11 елдан артык вакыт узган. Шул мизгелдән бирле кодагыйларыбыз белән аралашып, бергә бәйрәмнәр уздырып, бер зур гаилә булып уртак 3 оныгыбыз Ильяр, Илназ, Динарыбызның уңышларына сөенеп яшибез. Балаларыбыз Түбән Шөрекүл авылында йорт тергезеп керделәр. Икесе дә эшле, үз көннәрен үзләре күреп, матур тормыш көтәләр. Әлбәттә, гаиләнең терәге ират булса, аның нигезен, җылысын саклаучы ул хатын-кыз. Безнең Гөлназыбыз да әти-әнисенә охшап бик уңган, тәрбияле. Улыбыз Илдар өчен тугры гомер юлдашы, оныкларыбызның назлы әниләре. Киленебез өчен кодагыйларыбызга бик зур рәхмәтлебез. Хөрмәтле кодагыебыз Рәмзия, сине 55 яшьлек юбилеең белән ихлас күңелебездән тәбрик итәбез. Имәндәй ныклы сәламәтлек, озын гомер, уңышлар, бәхетләрнең көтмәгәндә килеп ишек шакый торганын, балаларыгызның, якыннарыгызның кадер-хөрмәтендә аларның уңышларына сөенеп, Кодабыз мөкәммил белән озак еллар тигез яшәргә язсын сезгә. Теләкләр күп, әмма һәммәсендә санап тормас булдык без сиңа. Чөнки алар барысы да сыя бәхет дигән изге бер сүзгә. Хатын-кызга бик күп кирәк түгел. Булсын сәламәтлек, тигезлек. Без телибез сиңа озын гомер, бәхет, шатлык теләп иң элек. Котлы булсын туган көнең, 55 яшең олы бәйрәмең, кабул итсин бездән зур бүләкне, изге теләкләрнең бәйләмен дигән матур шигырь юллары белән тамамлый хат юлларын кодагыйларыгыз Ирек һәм Гөлсинә. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәмзия Фәрит кызы, киләчәктә дә кодагыйларыгыз белән дуслык күперләре аша аралашып, тату, матур яшәргә Ходай насыйп итсен сезгә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сезгә гомергә. Җырыбыз да бәйрәм бүләге булып сезнең юбилей табынына юл ала. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты
бір туғаш Ешерге еді туйған үшін Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lgan üçün Barır yolumuz yoktu bulasın Bitmesin dünya meşakkati İsen sağ bulganda tuğanlar Yaşaularning şunda rahati Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yaşarga edi tuygan üçün Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lgan üçün Yoqtu dünyalarga bir tuğaş Yaşarga edi tuygan üçün Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lgan üçün Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lgan üçün